үзенең киң рәхмәте белән адәм балаларын иксез-чиксез ризыклар биреп тәрбияләп торучы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән, ихластан әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәрвакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Иннәлләзина аману ва амилус салихати туба ләһум ва хусну мааб" ди. Дөреслектә Аллаһ Тәгаләгә ышанып, аннары соң шушы ышануларын Аллаһ Тәгалә кушканча, пәйгамбәребез өйрәткәнчә изге гамәлләрне кылып яшәгән кешеләргә туба булыр ди. Яхшылык булыр. Җәннәттәге туба дигән агач булыр. Ва хусну мәәб. Бик күркәм җыела торган, бик күркәм яши торган, урнаша торган урыннар булыр ди, ягъни җәннәт булыр ди. Менә җәмәгать без җәннәт дигән вакытта нинди кичерешләр кичерәбез? Җәннәт дигән вакытта без берәрсе үлгәч урыны җәннәттә булсын өчен дип кенә кулланабызмы ул сүзне? Әллә ул җәннәтне менә хәзергесе вакытта без сагынабызмы ул җәннәткә? Аллаһ Тәгалә җәннәтне безнең өчен яраткан. Валлаһу ядгу иля дарис салам. Аллаһ сезне чакыра ди дарус салам, тынычлык, иминлек, рәхәтлек булган урыннарга чакыра ди. Менә чакырып тора хәзергесе вакытта. Һәм әйтә, бу дөньяга кызыкмагыз, бу дөнья бетәчәк ди. Бу дөньяга алданмагыз ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм җәннәтне сыйфатлаган. Менә әйтик, шушы туба агачын. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, җәннәттә ди туба дигән агач бар ди. Ул, әлбәттә, сыйфатлап, кешенең күз алдына китерерлек иттереп берничек тә сөйләп булмый. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, җәннәттә нинди генә агач булмасын, аның кәүсәсе алтыннан ди. Күргәнебез бармы, юкмы алтыннан булган агач дөньяда? Берәр сувенир ясап куйсалар була инде. Ләкин алтын дигән вакытта да ул җәмәгать дөньядагы алтын түгел. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм икенче хадистә әйтә, Фил җәннәти ма ла гайну раат ва ла узунун сәмиат. Җәннәттә ди, сезнең күз күрмәгән әйберләр бар ди. Күз күрмәгән әйбер. Колагыгыз белән ишетмәгән. Әле менә без хәзер ишетеп утырабыз, менә шушыны сыйфатлап, сыйфатлап, күз алдына китерергә тырышып, агач дигәч кемдер бик матур алмагачын күз алдына китерә, икенчесе грушасын, өченчесе тагын дөньяда нинди матур агачлар бар, шушыны күз алдына китерергә мөмкин, җәмәгать. Юк, һич алай түгел. Алтын да, көмеш тә дөньядагы исемнәр генә, җәмәгать. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә, шушы агач хакында Ясирур ракибу фи зиллиһа ди. Шушы агачтан күләгә төшеп тора. Шушы агачның төбеннән алып, шушы күләгәне чыгар өчен, күләгәне чыгар өчен, яхшы атка утырган кеше, яхшы атка утырып, бер туктаусыз, ялсыз йөгергән очракта 100 ел йөгерергә тиеш, 100 ел. Һәм ул аны чыгып бетә алмый ди. 100 ел. Бу җәмәгать бер агач. Аның җәмәгать үсентеләреннән, аның шушы җимеш бирә торган урыныннан җәннәт кешеләре кия торган киемнәр җитештерелә. Завод. Киемнәрне шуннан кемгә нинди төс? Кемгә сары, кемгә кызыл, кемгә яшел, кемгә зәңгәр. Әзер киемнәр җитештерелә. Бер бәдәви гарәбе килеп сорагач, җәннәтне сыйфатлап бирү турында сораган вакытта, пәйгамбәребезнең бит инде күле турында сулык күл турында сүз бара һәм шунда шушы бәдәви гарәбе сораган. Агачлар, җимешләр турында. Агач турында сөйләгән вакытта аның тамыры нинди зурлыкта дип сорагач, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, диягә утырасың ди. Ягъни яшь диягә утырып, менә шушының Тамырын үтеп чыкканчыга хәтле ул дияң синең картаеп, аның умыртка багалар, баганалары сынып бетәргә тиеш ди, бер туктамыйча барган очракта. Ягъни без агач дигәч тә дөньядагы агачларны күз алдына китерергә тиешле түгелбез. Анда виноград бармы ди бәдәви. Аның бер тәлгәшенең озынлыгы күпме? Дип сорый. Бер тәлгәш. Җимешләр асылынып тора торган шушындый бер ботак, кечкенә генә, күргәнегез бар. Табыннарга куябыз. Тагын шул күз алдына килә. Ә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, ул бер тәлгәшнең озынлыгын үтәр өчен бер кош карга Бер дә туктамыйча, хәл алмыйча, гел канатын кагып очкан очракта бер ай бара, ди. Менә без җәмәгать җәннәт турында хәзер сөйлибез. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән хәдисләрдән файдаланып. Менә бу җәннәт Ул мөмин мөселманнар өчен әзерләнгән. Ләкин җәннәтнең бәясе юк. Җәннәткә керү өчен җәмәгать Аллаһның рәхмәте генә кирәк. Аллаһның рәхмәте кемнәргә? Менә мәсәлән, үткән җомгада кемнәргә Аллаһның рәхмәте булачак дигән хадис, э, аятны кулландык. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм әйтә: "Ләй юдхилә ахадакумул җәннәтә амалаху." Берегезнең дә ди, гамәле җәннәткә кертә торган гамәл түгел ди. Берегезнеке дә ди. Бер туктаусыз намаз укып тор, сәҗдә, рукук, кыям, ураза тот көн саен, садака бир, хаҗдан кайтма да, корбан чал көн саен. Бер туктамый изге гамәл, зикер, тәсбих, Коръән уку һәм башкалар. Шуның белән җәннәткә кереп булмый, ди пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва саллям. Җәннәтне сатып алырлык, аны анар аның шушы гамәлең хисабына керерлек, җәннәтле булырлык гамәл юк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән сорыйлар: "Эй Аллаһның илчесе, хәтта син дә җәннәткә гамәлең белән керә алмыйсыңмы?" дип сорыйлар. Бармы аның кебек гамәл кылучы дөньяда? Юк. Һичшиксез юк. Син гамәлең белән җәннәткә керә алмыйсыңмы ди. Сәхабәләрнең гаҗәпләнүләре җәмәгать. Хәтта вәлә әнтә я Расулаллаһ, эй Аллаһның илчесе, хәтта син дә җәннәткә керә алмыйсыңмы гамәлең белән? Холкы Коръән булган кеше, Коръән булып яшәгән кеше, төннәрен елый-елый намаз укыган кеше, Аяклары шешеп, озак басып торудан ярылып бетә торган кеше. Хәтта син дәме? дип сорагач, Вәлә әнә ди. Мин дә керә алмыйм ди. Ягъни җәннәтне сатып алырлык гамәл юк. Ил, ләкин нәрсә ди? Илля ан ятагаммадияни Аллаһу би рахматин минһу. Үзенең рәхмәте белән генә җәннәткә керә алам ди Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Рәхмәт белән генә. Ләкин җәмәгать Коръән укыган вакытта Удхулул җәннәтә бима кунтум та'малун дип әйтеп Аллаһ Тәгалә әйтә. Кылган гамәлләрегез өчен җәннәткә керегез ди. Ва ла туҗзауна илля ма кунтум та'малун. Ясин сүрәсендә. Кылган гамәлегезгә, гамәлләрегезгә күрә генә сезгә җәзасы бүләге бирелер ди. Ләкин җәмәгать аның хакына дими. Сәбәбен кылдыгыз, ди. Сәбәп. Тырышып, тырышып, ди, булдыра алган хәтле җәннәткә керү өчен тырыштыгыз, ди, ихласлы гамәлләр кылдыгыз. Минем ризалыгым өчен сәбәбе шул. Ләкин һич кенә дә безнең гамәлләребез җәннәткә керә алырлык хакы булган өчен түгел. Менә без җәмәгать агач турында. Ул агачны нәрсә белән ничек сатып аласың? Ул агач бит ул җәмәгать үзе бер галәм, үзе бер дөнья дип әйтергә була. Ул үзе бер дөнья, бер агач. Икенче хадисне алыйк. Мән бәнә лиллаһи бәйтән, бәнә Аллаһу ләһу бәйтән фил җәннә. Әгәр дә бер кеше ди Аллаһ өчен бер мәчет салдырса ди, бер мәчет салдырса. Зур мәчет димәгән. Хәтта бүдәнә дигән кош бар, ул оясын чокыр казып, шушында йомырка салыр өчен шушында оя ясый. Менә шуның кадәр генә ди, шуның кадәр генә ди мәчет салса, анарга Аллаһ Тәгалә җәннәттә өй салыр ди, өй. Хәзер җәмәгать бакча янында үсә торган бер алмагачны алып карыйк та, һәм аның янында тора торган бер, ике, өч этажлы шушындый бер коттеджны карыйк. Бөтен шартлары белән анда җәмәгать, аның анда бакчасы да бар, анда аның уеннар уйный торган стадионы да бар, мәсәлән, анда бассейны да бар һәм башкалар. Агач белән чагыштырып кара әле шушы әйберне. Без җәмәгать хәзер Тубә дигән агачның Тубә дигән агачны чагыштыра алмыйбыз бүтән бер әйбер белән дә. Агач, бу бер агач. Меңләгән агач түгел. Әгәр күз алдына китерсәк, Аллаһ Тәгалә сиңа сала торган өйне җәннәттәге. Очы кырые булмаган җәннәттә сиңа бу, менә бу кешенең йорты дип әйтеп мәчет сала. Бу кешенең йорты дип, бу кешенең йорты дип йорт сала җәннәттә. Син салган мәчет бәрабәренә. Кечкенә генә кош оясы хәтле мәчет салса, ун андый мәчет булмый бит. Өлешен кертсә дигән сүз. Шушы мәчет салырга өлешен кертсә, ничек кенә булса да. Менә җәмәгать, бу мәчетнең территориясе бөтенесе мәчет. Менә монда мәчеттә Аллаһның ризалыгы өчен куллана торган бөтен әйбер Аллаһның йортында. Аллаһның йорты. Шушы андагы коймалар да, андагы үсә торган чәчәкләр дә, Андагы бордюрларга хәтле бөтенесе кагылгысыз, ягъни Аллаһының йортыныкы. Менә шушы мәчет Аллаһының йортын төзекләндерү өчен, әгәр дә бер кеше өлеш кертсә, Аллаһ Тәгалә анарга ул юмарт. Җавадун Кәрим, юмарт йорт сала ди, өй сала ди анарга ди. Җәмәгать, ничек күз алдына китерик шушы йортны хәзер? Шушы бер агачны күз алдына китерә алмагач. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм кояш тотылган вакытта намаз укый. Намаз укыган вакытында сахабәләр сизәләр, бер адым алга атлаганын һәм кулын сузганын, һәм бер адым артка атлаганын күрәләр. Ахырдан Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аңлатып бирә. Җәһәннәмне күрдем. Җәһәннәмне күреп артка атладым куркып ди. Аллаһ Тәгалә күрсәтә пәйгамбәребезгә намаз вакытында җәннәтне дә, җәһәннәмне дә. Күрдем ди җәһәннәмне һәм анда ди үзенең песиен Бер бүлмәгә ябып куеп, ашатмыйча ачтан үтергән хатынның, ди, җәһәннәмдә януын, ди, күрдем, ди. Шушы песи аркасында. Урамга чыгарып җибәрмәгән, үзе берәр нәрсә тотып ашасын дип әйтеп. Ашарга бирмәгән, ләкин бикләп явып куйган, шунда ачтан үлгән. Шул хатынны күрдем, ди. Яман күркенеч, э, куркыныч күренеш. Күрдем җәннәтне, ди. Җәннәттәге агачларны күрдем, ди. Кулымны суздым, ди. Җәннәтнең виноградларына. Без әйтәбез виноград дип, йөзем диеп, ләкин ул исеме генә. Ягъни җәмәгать менә шушындый хәзер шушындый виртуальный шушындый әйберләр бар. Күзлек киясең дә сиңа күрсәтәләр, я һавада очасың, яки син берәр нинди обрыв янында, яки урманда, яки башка җирдә. Ягъни күрсәтәләр сиңа шушыны. Менә шушы җәмәгать әйберне Җәннәтне пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм шуның шикелле күрсәткән җәннәттәге җимешләрне. Һәм мин, ди, кулымны суздым, ди, алырга теләп, ди. Әгәр ала алган булсам, ди, сез мин алган җимешне, ди, дөнья беткәнчегә хәтле ашар идегез, ди. Дөнья беткәнчегә хәтле. Кыямәт көне җиткәнчегә хәтле ул җәмәгать нинди җимеш? Ул нинди тәлгәш, ягъни тәлгәш турында сүз бара. Менә Аллаһ субханаһу ва тааля шуңа күрә әйтә, бу дөньяны бетә торган товар ди. Бу уенчык ди. Череп юкка чыга торган товар, ди. Ләкин кеше җәмәгать шуның кадәр шушыны, шушы дөньяга бет шикелле ябышкан, кадалган, каерып алып булмый торган иттереп, шушы кешеләр җәннәткә кертә торган, җәннәтле итә торган гамәлләрне кылырга ашыкмыйлар, җәмәгать. Ә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва саригу иля магфиратин мин раббикум ва җәннәтин гардуха ка гардис самаи вал ард." Ашыгыгыз җәннәткә ди. Ашыгыгыз Аллаһның гафу итүенә ди. Аның ди җәннәтнең ди киңлеге ди җир белән күкләр киңлеге кебек ди. Ә күкләр, җәмәгать, күкләрнең киңлеге иксез-чиксез, очы-кырые юк. Менә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә җәннәт турында сөйләгән вакытында Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аша, аның аркылы безне җәннәткә чакыра һәм җәннәтле итәргә тели. Һич кенә дә җәһәннәмле итәргә теләми. Чөнки Аллаһ Тәгалә шул кадәр рәхимле, Әгәр әни кеше баласын алып утка атканны күз алдына китерсәгез, ул аны ул ди хатын, бер хатынны күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм пленныйлар арасыннан үзенең баласын эзли. Баласын эзләп таба да күкрәгенә кыса. Таптым дип, эй шатлык әнисенә. Менә бу әни ди, баласын утка атырмы ди? Юк ди, дип әйтәләр сәхабәләр. Ничек атсын? Аның бәгыре өзелде, ди, эзләгән вакытта да. Ничек ул аны ычкындырмый да хәзер, ди. Аллаһы Тәгалә сезгә рәхимлерәк, шушы баласына рәхимле булган анага караганда да, ди. Ар-Рахманир-Рахим. Рәхимле һәм шәфкатьле. Ләкин җәмәгать. Аллаһының рәхмәтенә кызыгып, җәннәтенә кызыгып, аның газабыннан куркып, җәһәннәм газабыннан куркып яшәгән кешеләр өчен. Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәр барчаларыбызга да җәннәтле булырга, җәннәтнең иң олысына, иң дәрәҗәлесенә, Фирдәүс дигән олуг җәннәтләргә һәр барчаларыбызга кереп, гаиләләребез белән, әти-әни, әби-бабайларыбыз белән бергә булырга, туганнарыбыз белән, сөекле пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмнең сөекле өммәте булып, аның белән бергә җәннәтләрдә булырга Аллаһ субханаһу вә тәгалә һәр барчаларыбызга да насыйп кылса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хуал гафурур.